Siz яңалыклар чыгарылышын карыйсыз. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Балаларның куркынычсызлыгы барынан да югары. Соңгы 4 көндә Чаллыда яшәүче 9 балык булмаган бала юл транспорт һәлакәтендә зыян күргән. Шәһәр башкарма комитетында нинди чаралар күрелә? Чаллыда яңа тротуар төзекләндереләчәк, ипподром тирәсендә җәяүлеләр һәм велосипед юллары барлыкка килер дип көтелә. Лифтларны яңартудан алып, йорт түбәсен алмаштыруга кадәр Чаллыдагы 129 йорт капиталь төзекләндереләчәк. Чаллыда исерек машина йөртүчеләр гаебе белән булган юл транспорт һәлакәтләре саны кимегән, әмма аварияләрдә һәлак булучылар саны арткан. 4 ай эчендә шәһәрдә зыян күрүчеләр белән 129 һәлакәт булган. Аларда 3 кеше һәлак булган һәм 156 кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. Бу хакта юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе утырышында шәһәрнең ЮХИДИ башлыгы Радий Казиков хәбәр итте. Балалар катнашында булган юл фаҗигаләре дә шактый. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. 4 ай эчендә Чаллыда 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 28 юл транспорт һәлакәте булган. Аларда бер бала һәлак булган һәм 27се имгәнгән. Узган ел белән чагыштырганда юл транспорт һәлакәтләренең гомуми саны үзгәрмәде дип билгеләп үтте шәһәрнең ЮХИДИ башлыгы Радий Казиков. Әмма бу бәлик булмаганнарның үзләренең саксызлыгы буенча килеп чыккан аварияләр саны кимүен дә белдерде. Госавтоинспекция призывает всех участников дорожного движения быть предельно внимательными и осторожными. Начинаются летние каникулы. В этой связи Госавтоинспекция по городу Набережной Челны обращается к родителям о необходимости ежедневного напоминания детям правил дорожного движения и навыков безопасного поведения на дорогах. Соңгы берничә көн эчендә зыян күргән 9 бала арасында 4се автомобиль пассажирлары, 3се җәяүле булып чыкты. Берсе юл аркылы роликларда, икенчесе велосипедта чыккан. Шәһәрнең ЮХИДИ башлыгы сүзләренә караганда, кик-шеринг сервисы эшен вакытында туктатып туру аркасында самокатка бәйле һәлакәтләрдән котылырга мөмкин булган. Результатом такой самодеятельности явилось дорожно-транспортное происшествие 17 мая прошлого года на пересечении проспекта Чулман и Хасан-Туфан. Напоминаю, водитель легкового автомобиля совершил наезд на девушку 2001 года рождения, которая на электросамокате пересекала проезжую часть дороги по регулируемому пешеходному переходу, запрещая сигнал светофора. В результате от полученных травм девушка скончалась на месте происшествия. В ходе проверки установлено, что электросамокат был арендован через мобильное приложение Мотор-Сити. Балалар арасында юлларда җәрәхәт алучылар артмасын өчен ЮХИДИның пропаганда бүлеге хезмәткәрләре Мәгариф идарәсе белән берлектә мәктәпкәчә һәм мәктәп учреждениеләрендә төрле тематик чаралар үткәрәләр. Моннан тыш ата-аналар белән әңгәмәләр үткәрелә, төрле уеннар һәм конкурслар оештырыла. Шулай ук автоинспекторлар балаларны автомобильләрдә йөртүне тикшерү буенча даими рейдларга чыга. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда велосипед һәм җәяүлеләр юллары күбрәк булачак. Төзелеш ипподромнан ерак түгел Чулман проспектында алып барыла. Хезмәттәшебез объектта булды һәм эшләрнең кайчан тәмамланачагын белеп кайтты. Төзекләндерү эшләре 20 майда старт алды. Хәзердә эшләрнең иң кызган чагы. Тротуар һәм велосипед юлы ипподром ягына таба барлыкка киләчәк. Җәяүлеләр тротуарын һәм велосипед юлларын төзү белән автомобиль югары предприятиеләре хезмәткәрләре шөгыльләнә. Здесь будет тротуар, а рядом будем строить велодорожку. Сейчас ведутся работы, значит, завоз песка, профилирование, также и завоз бетона, заливка бетона. Велосипед юлы һәм җәяүлеләр тротуарлары арасында яшел зонада булыр дип планлаштырыла. Участокның гомуми озынлыгы 600 метр, киңлеге 3 метр. Барлык төзелеш эшләре дә Сабантуйга кадәр тәмамланырга тиеш. Чаллыда әлеге бәйрәм 18 июньгә планлаштырылган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Ипподром янында җәяүлеләр өчен тротуары булачак дидек, Сабантуй балалар бакчасы янында булырмы? Исегезгә төшерәбез, яңалыклар чыгарылышының берсендә без җәяүлеләрнең нинди авырлыклар белән очрашу турында сөйләдек. Чаллыларның сүзләренә караганда, мәктәпкәчә учреждениегә газон буенча барып җитәргә туры килә. Тротуар юк. Башкарма комитеты бу хәлгә аңлатма бирде. Рядом с детским садом Сабантуй имеется через дорогу тротуар. Однако родители, чтобы сократить путь, идут по газону. Обустройство тротуара в данном месте будет рассмотрено при наличии технической возможности и финансирования. Сабыйларның әтигәнеләре юл аркылы чыгу куркынычсыз түгел дип саный. Җәяүлеләр өчен юл аркылы чыгу урыннары юк, автомобиль хәрәкәте интенсивлыгы бик югары, бигрәк тә пик сәгатьләрендә. Чаллылар бәхетсезлек очрагы килеп чыгудан куркам, шуңа күрә дә алар техник мөмкинлекләр кайчан да булса барлыкка килер дип өметләнә.
Шалудағы 129 йорты капиталь түзіклендірілешек, ішлері бүй хисапы лифтларының яңартудан алып, йорт төбәсін алмаштыруға қадар. Шәһәр башқарма комитеті іштекшісінің бірінші орын басары, коммуналшылар, түзушілер һәм журналистлар белән ремонт барышын текшерді. Было жалоб от жильцов очень много на протечки. На данный момент после капремонта все эти жалобы снимутся. Протечек, мы думаем, не будет. И в течение 15 лет жильцы должны жить комфортно, в уютном жилье. Капиталь ремонтқа ойрушыда 43-18 йортының үскі қотында яшәүшілер сүйіне. Яңғыр яуған сайын шылық әреген қор суларынан нәқ менә алар интегейді. Йорт төбәсін тизден туғысынша яңарташақлар. Эшләр барышына хава тырышығына құмашаулай. Дожди, безусловно, мешают. Смотрим уж по погоде. Стараемся вскрывать крышу, можно сказать, участками, где этот надо закрываем сразу. Есть на объекте баннеры, чтобы не затопить жильцов. 40-03 һәм 50-06 йортларында хәзерге вакытта фасад, панель арасы ярыкларын җылытып ясыйлар. Подъезд тәрәзәләрен, ишекләрен алыштыралар. Белгечләр әйтүенчә, 9 катлы панель йортлар ул хәтле начар хәлдә түгел, әмма барыбер шәһәрдәшләрдән дәгъвалар булгалаган. Торцы уж, как всегда, промерзают, их, значит, утепляем. Еще раз повторюсь, межпанельные швы, теплый шов, то есть пена, велотерм, то есть утепляется. Гарантия идет 5 лет, то есть какое-то будет, если вдруг промерзание, то есть какое-то, потому что домам все-таки уже по 30 лет. По всем домам, где мы проводим в этом году капитальный ремонт фасадов, где заменяются двери, будут заменены домофонные системы. В рамках соглашения, которое заключено между Таттелекомом и городом Набережные Челны. Эти домофоны меняются для удобства. Поменяли дверь, сразу же поменяли домофон. Ремонт эшләре агымдагы елның ноябрь урталарына кадәр тәмамланырга тиеш. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Тиз тәмле һәм арзан бәядән инде бір елы буе пилмән һәм манты кибеті шәһәрдәшләребезне һәм шәһәр қонақларын ярым фабрикатларның зур ассортименты белән сөендіруен дәвам итә. Кулдан ясалган эшләнмәләрне Яңа шәһәр 23-09 адресы буенча урнашкан фирма кибетләрендә сатып алырга була. Күптән түгел Сергей Титов урамы 36Б адресы буенча урнашкан арзан сәүдә үзәге янында икенче ноктада ачылды. Здравствуйте. У нас вареники есть? У нас вареники есть. У нас вареники с картофелем, с творогом. Какие вы хотите? Пилмән һәм манты ярым фабрикатлар кибетендә туңдырылган һәм әзер продукцияның зур ассортименты тәкъдим ителә. Кәтлитләр, манты, хинкали, пилмәннәр барлыгы 25тән артык позиция. Иң мөһиме барысы да яхшы сыйфатлы һәм кулдан эшләнгән. Безнең кибетебездә бик тәмле ит ризыклары. Ит ризыклары гына түгел, иремчектән дә бар. Бездә тәмле кыймаклар. Кыймакларның içine кыстырылган иремчекләр. Итләребез безнең 100% качество белән. Һәр ярым фабрикат яратып ясала, пешекчеләр азык-төлекнең сыйфатын саклап, махсус рецептура һәм технологияләр кулланалар. Для хинкали мы использовали более современные подходы, потому что нам хотелось, чтобы после размораживания продукт был достаточно сочным бульоном. Для пельменей мы используем рецептуру более классическую, которую использовали еще, возможно, наши бабушки, дедушки и так далее. Күп кенә сатып алучылар пилмән һәм манты кибетенең ярым фабрикатларын лаеклы бәйләргә дә өлгергән. Монда студентка керергә полуфабрикат алырга бик әйбәт, бик рәхәт. Продукциясе бик матур, бик чиста, күренеп тора әйбәт ясаганнар икән. Свежий, тәмле. Яршолда пилмән һәм манты бренды продукциясын Яңа шәһәр 23-09 адресы буенча урнашкан фирма кибетләрендә табарга мөмкин. Күптән түгел Сергей Титов урамы 36Б адресы буенча урнашкан арзан сәүдә үзәге янында икенче ноктада ачылды. Бүгінге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. 22 июня. ДК КамАЗ. Ансамбль народного танца имени Игоря Моисеева.